Бу атнада соңгы 10 көндә татар җәмәгатьчелеген шактый борчылырга мәҗбүр иткән мәсьәләнең уңай чишеләчәге билгеле булды. Тарих институты аерым институт буларак яшәүдән туктамый. Аның яңача эш алымнарын гына эзлиләр. 27 майда ачылган бу проблема ул көнне ТССР оешы турындагы декретның 100 еллыгын да икенче планга күчергән иде. Татарлар юбилейга сөйнәсе урынга борчылы мәсьәлә турында фикер алышуга күчте. Милләт өчен бу фәнни ишма гади ишма гына түгел, ул бай тарихыбызны барлаучы, милләттәшләребезгә җиткерүче дә. Шушы хәлләрдән соң хәзер алда яңа сорау тора. Институтның яңача үсеш юллары, эш алымнары нинди булырга тиеш? Без тарихчылар белән аралаштык. Шум туды. Шуңар. Без хәзер уйларбыз, кына уйларбыз. Институт тирәсендәге ыгы-зыгы бу атнада сүрелә башлады. Әмма алган сабак фәнни оешманың язмышы турында уйланырга мәҗбүр итә. Бу вакыйга үзе бөтен татар җәмәгатьчелеген туплады. Бөтенсенә бик зур рәхмәт. Булай безне якларлар дип мин бер дә көтмәгән идем. Татарстанның тарих фәнде бренды ябылу ихтималы турындагы хәбәр күпләрне борчуга салды. Аны яклап петицияга 2000-гә якын кеше кул куйган. Россия һәм БДБ илләренә таралган татарлар өчен Мәрҗани исемендәге институт, Казан федераль университеты, Казанның башка гуманитар институтлары чыгарган китаплар Татарстанның фәннәр академиясе булуы горурлык билгесе һәм Россиядә сан ягыннан икенче урында алып торган халыкның тарихы һәм бүгенгесе турында мәгълүмат чыганагы булып тора. Области Золотой Орды Мәрҗани исемендәге институтның Алтын Урда чорына багышланган хезмәтләрен аерым билгеләп үтәсем килә. Мәскәүдәге фәннәр академиясендә әлеге юнәлеш әллә ни көчле дип әйтә алмыйм. Шуңа да бу яктан караганда, сездәге тарих институты ил күләмендә әйдәп баручы институтларның берсе. 24 ел эшләгән институтның төп казанышлары дип Россия дөнья тарихчылары нәрсәләрне атыйсың? Күпчелек соңгы елларда чыккан 7 томлык татар тарихы. Аның инглиз теленә тәрҗемәсе дә бар. Золотоордынское обозрение һәм историческая этнология журналларын атый. вышел на международный мировой уровень. И прежде всего... Алтын Урда чорын өйрәнү буенча институт халыкара дәрәҗәгә чыкты. Хәзер инде аларга институтның башка бүлекчәләрендә шушы Алтын Урда чоры дәрәҗәсенә күтәрергә кирәк. Әлбәттә, дөнья күләмендә әйдә баручы учреждение булыр өчен аспирантура, диссертация советын торгызу шарт. Институтны яклап сүз әйтүчеләр арасында Америка татары, Висконсин-Мэдисон университеты профессоры, тюрколог Юлай Шамил углы да бар. Şehabettin Mercani'nin ismin yok itu bu Tatar tarihine, Tatar milletinin kurucusuna hıyanet deyip hesaplayayım. Ben şolay deyip yazgan idim. Benimce tarih institutu Fenler Akademisi'nin içinde bulsun. Татар тарих белән Германиядә дә кызыксыналар. Шундыйларның берсе Магдебург шәһәренең Кавказ татар-төрек тикшерүләре институты директоры Миста Хоттебрикке. Россия, БДБ гына түгел, бөтен дөньяда да мондый мөһим эш башкаручы институтлар башка юк. Сез дөнья күргән мәкаләләрнең сыйфатына, конференция, күргәзмә, дәреслекләргә генә күз салыгыз. Румыниядәге Антикус фәнни берләшмәсе һәм анда яшәүче җирле татарлар исә финанс авырлыклар килеп туса, институт журналларын үз хисапларына чыгарырга әзер булуларында әйтә. Гомумән бу вакыйга шаукымында барлыкка килгән төп сорау алга таба институт нинди юнәлештә үсәргә тиеш? Гуманитар институты шактый күп, шул тарихчылар бүтән вузларда да, КХТИда, КАИда эшләгән, бергә эшләгәндә бу зур эшне әлбәттә яхшы эшләп була. Зур проблема һәм максат ул кадрлар әзерләү. Хәзерге вакытта менә татар тарихын өйрәнүчеләрне, филологларны, башка специалистларны, антропологларны, социолингвистларны коен без аларга тиешбез. Важно не только копаться в глуши. Тарихны бүлмәдә утырып өйрәнү генә җитми, үз казанышларыңны популярлаштырырга, аларны киң җәмәгатьчелеккә җиткерә белергә дә кирәк. Бу милли үзаңны саклап калуда мөһим эш. Үз тарихын белгән халыкның гына киләчәге бар. Халык белән элемтә булдыруның әллә ни авырлыгы юк. Социаль җилтәрләр булсынмы, YouTube'мы, теләк булса, бөтен мөмкинлекләр дә бар. Про татар, кажется, всем все давно уже известно. Живут в Татарстане. Һәм бу мөмкинлекләрдән институт өлеш чагына файдаланды кебек. Менә бу интернет киңлекләрендә 3 миллионнан артык кеше кереп караган ролик Мәрҗани институтының иҗат җимеше. ТССРның 100 еллыгына багышлап яшьләр өчен чыгарылган. Эшләрне популярлаштыру кирәген фәнни оешма җитәкчелеге дә таный. Мәсәлән, журналистлар белән кат эшләсәк тә, ничектер читләшеп торадыр. Бик артык нитмәскә, экранга чыкмаска дип, ансыз булмый икән. Безнең тарихны бүтән илләрдә белмиләр. Менә әйтик без Казан, Кремль, Болгар теологы, Болгар тарихи һәм археологик комплексны һәм Свияж Зия Утраун
бөтен дөнья мирасына керткәндә шактый күп галимнәр Европада да белмиләр. Дөнья күләм аренага чыгар өчен телләр белү кирәк. Белгечләр шундый фикердә. Халыкара фәндә инглиз теле бик зур роль уйный. Безнең галимнәр дә шушы телне үзләштерергә тиеш. 7 tomlıkны açıp indekste karab Şihabettin Mercani niçe mertebe iske alıngan deyip karasam bir paragraflık biyografiya yazıp bulmuyor. Onların tercüme hallerini de yazıp bulmuyor. Demek bunda zor kimçilik. Yana yönelişlerge tayanıp, yana ufuklarını açıp tagын да яхшырак өйрәнергә кирәк. Тәкъдимнәр, күз аллаулар күп, аларның күбрәк булуы яхшы да, чөнки институтның яңа шартларда үсеш юлын булдырасы бар бит. Монда мөмкинлек чыккан икән, димәк, алгарыш ясау вакыты җиткән түгелме? Рамзил Гафиятуллина, Рамил Шайдуллин, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы.